Hürmetli телестудия хезмәткәрләре, һезгә зур үтенеч менән мөрәҗәгать итәбез. Ошо көндәрдә безнең кадерле атай-әсәебез Фазылян һәм Гөлшат Ишбулдиндар кулга-кул тотынып гомер итүләренә 45 ел тулган матур туй көндәрен билдәләйләр. Атайыбыз Ишбулдин Фазылян Әхмәтиян улы, әсәебез Гөлшат Фазлый кызы бергә бик матур тормыш юлы үткәндәр. Илебез, халкыбыз, балаларыбыз дип вакыттарын ялләмәй ошо көнгәсә хезмәт итәләр. Уларның хоклангыс язмышлары бик күптәргә үрнәк булып тора. Икеһе лә мәгариф өлкәһендә 40 елдан ашу хезмәт итеп, районыбыздагы үсмерләргә һөнәри белем биреп, олы хезмәт юлына аяк бастырдылар. Районыбызның мәдәни сараларында ла әүзем катнашып, күңелдәрне үстереп, йөрәкләргә илһам өстәйдәр ине. Әсәебезнең шигырьләре, хикәяләре район гәзит битләрендә басылып, уларның бөтә яклап талантлы булуларын күрһәтә. Касан гына кайтып ишек асма, күзең явын алып торган аллы-гөлле сәскәләр. Ожмах баксаһына килеп ингәндәй, алма, груша, виноград емештәре. Безне үрелеп кенә алыгыз, авыз итегез дигәндәй, бит устарына талгын бәрелеп, бөтмәс төкәнмәс шатлык хисләренә төрә. Бына шулай тату гаиләлә үстек без 3 бала. Гомер аты туктаусыз саба, атай, әсәй. Ни теләһәк тә һезгә аз булыр төсле. Шулай итеп, алдагы тормышыгыз юлдары ла дәртле, дарманлы булһын. Безгә үрнәк, терәк булып, авырымай, һызланмай атлагыз бәхетле елдарга. Яшәгез һез шатлык менән, күкрәк һөтен биргән әсәем. Тигезлектә гомер итегез һез, йылы оя корган атайым. Яңгыз канат менән осып булмай, зинһар безне ятим итмәгез. Әсә назы, ата кәңәшенән бер үк безне мәхрүм итмәгез. Иң изге кайнар теләктәр менән улдарыгыз Дамир, Азат, кызыгыз Лилия, кияүгез Ринат, килендәрегез Татьяна, Әлфирә, иәндәрегез Ирек, Рамазан, иәнсәрдәрегез Азалия, Эвелина, Диана. Бәхетле атай һәм әсәй Фазылян Әхмәтиян улы, Гөлшат Фазлый кызы 45 ел язмыш елдәренә бирешмәй, кулга-кул тотынышып, олы тормыш юлын үтү үзе бер батырлык. Без һезгә ныклы сәламәтлек, именлек, муллык, озын гомер, бәхет, шатлыктарга төренгән көндәр теләп калабыз. Сай калганда тормыш диңгедендә, атлаганда борма юлына. Атай-әсәй һеҙҙең фатихағыҙ, оҙатып бара ғүмер буйына. Һеҙгә булған рәхмәт хистәремде, моңдарыма һалып йырланым. Мең йәшәгеҙ донъяларда белеп, һеҙ данлар моңло йырҙарым. Һеҙгә булған рәхмәт хистәремде, моңдарыма һалып йырланым. Мең йәшәгеҙ донъяларда белеп, һеҙ данлар моңло йырҙарым. Әсәйәнем теләк дуғаларың, ҡурсалайҙар мине хафанан. Һаҡлап бара бәлә ҡазалардан, яңлыш аҙымдарҙан хатанан. Һеҙгә булған рәхмәт хистәремде, моңдарыма һалып йырланым. Мең йәшәгеҙ донъяларда белеп, һеҙ данлар моңло йырҙарым.
Мохтаж булган сагым бик еш була, кәңәшеңә һинең атайым. Сыда тигән һүдең иҫкә алып, давылдарға ҡаршы атлайым. Һеҙгә булган рәхмәт хистәремде моңдарыма һалып йырланым. Мең йәшәгеҙ донъяларда белеп, һеҙ данлар моңло йырҙарым. Һеҙгә булган рәхмәт хистәремде моңдарыма һалып йырланым. Мең йәшәгеҙ донъяларда белеп, һеҙ данлар моңло йырҙарым. Һеҙгә булган рәхмәт хистәремде